Үзенчәлекле Үзенчәлекле бер бер фишка фишка булды булды. да. Гөлфия апа, сезнең бит инде чыгышыгызда бер үзенчәлекле фишка булды. Сөйләп китегез әле безгә шуны. Әйе, әлхәмдүлиллә. Менә без соңгы елларда үзебезнең чыгышларыбызны безнең остазларга багышланган Резидә Сәгыйтгәрәйнең сүзләре белән Татар кызы җыры белән чыгыш ясыйбыз. Машалла, бәрәкалла, Илзирәбез безнең матур тавышы, көчле тавышы белән ул коллекциябызна күрсәтә алды. Менә монда Мгм. башкалардан аермалы буларак үзебезнең коллекция һәм үзебезнең җыр Җыр, әйе. һәм ул бит инде Илзирәнең чыгыш ясавы башкаларга менә безгә әйтәләр, каз тәннәре, мурашкалар чыктылар диләр. Мгм. Хәтта башка милләт кешеләре дә әйтә, шуның хәтле үтемле булды чыгышыгыз диләр. Ну, ул менә бик шәп фишка. Бик шәп Әйе, фишка. әлхәмдүлиллә. Без монда кием белән бергә телне, үзебезнең гореф-гадәтләрне берләштереп Мгм. күрсәтәбез. Безнең менә көебез, татар кызының көе, ул инде Аллаһ рөхсәт иткән барабан Мгм. инструментлары белән Әйе генә инде. язылган. Шунлыктан да Аллаһ Тәгалә шуңа хәтле мәхәббәт саладыр инде. Ул татар кызын бөтен ошатмаган кеше юк. Мгм. Гөлфия апа, димәк, сез бу чыгыштан илһамланып, яңа идеялар белән кайттыгыз. Әйе, әлхәмдүлиллә. Менә алдагы көннәрдә дә тагын да үзебезнең динебезне, милләтебезне, телебезне дөньялыкка, ахирәткә файдалы итеп күрсәтергә насыйп булсын. Әйе, Шуның әмин, өчен шулай дә булсын. шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә безгә уңышлар насыйп итсен. Әмин.